Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Biz yana derslerimizni başlap jiberəşək biz. Bu Qur'an'ı okurğa öyrənəbiz deb atalaşaq. Biz mında Arap hərfləri bilən tanışacaq biz. Ondan sonra indi təcvid qaidələrinə kirişirbiz. Hər bir musulman kişisi umtulurğa tiyiş Arap hərflərini öyrənirgə. Onun bilen birgə tecvid qaidelerinde indi. Çünki bu tip sebep bula Kur'an'ı asıl tilde öyrənüge, asıl tilde okuğa. Çünki namazlarımız da indi kamil bulsun üçün, ondağı bulğan surələrini dürüst yaplar işimizge Arap tili gerek. Şuna da indi biz buruşlu öyrənirgə Arap tilin, Arap hərflərin hem tecvid qaidelerini indi. Onun faziləti turunda biz bik küp dərslərimizdə indi söyləşkənik, onun Telegram kanaldan kirib tınlay alabız indi. Şuna Kur'an'ın faziləti bik küp bolsa da indi bunda әйтеп durmayacaq biz. Çünki Ramazan ayında da biz onu iskə düşürüb alğanıyıq. Şundan kirib tınlay alacaq biz indi. Biz indi şu dərsimizə kirişirbiz. Bu dərslər faydalı bulacaq kim? Әлі birinci tapqır gına Arap hərfləri bilən tanışacaq, жеңіл тілде инде аңлатырга тырышачак. Без һәм кем инде шулай мәчет мәдрәсәдә укый, өйрәнә, аңа кабатлап алыр өчен, искә төшерер өчен инде файдалы булыр дип инде өметләнәбез инде. Без араб хәрефләрен һәм тәҗвид кагыйдасын шушы Муаллим Сани исемле китаптан өйрәнербез. Аның авторы инде безнең татар галиме Әхмәт Хади Максуди. Ни өчен бу китапны сайладык? Беренчедән бу бик бәрәкәтле китап, бик күп кеше шушы китап сәбәпле инде арабча Кур'ан укырга өйрәнде һәм киң таралган китап, нинди генә дини китаплар сата торган кибеткә кирсәк тә без бу китапны таба алабыз һәм аның бәясе дә арзан гына тора. Шуңа күрә шушындый киң таралуда булгач, бу китапты алырга булдык. Шушы китапны инде булдырырга кирәк һәрберебездә өйрәнер өчен. Ondan sonra indi bizge bir defter başlara gerek bulacak. Çünkü her bir harfini indi biz öğrenecek, biz yazıp da indi. Ne için degende, mene nendigine til alganda da, nendigine tilini öğrengende de bizden indi ana tilini öğrenir için yardım etüşü sebepler var. Şunun birincisi biz istə qalsın üçün indi yazıb getərbiz. Birincisi ul kuru. Kuru, nərsəni kuru, biz öyrənə торган тілебезнең, məsələn, başda hərflər, üz күзебез белән başda күрергә тиешбез. Күрергә. Яки инде сүзне, məsələn, монда бит инде безнең кайбер сүзләр дә керәчәк, инде сүзләрне күрү. Менә бу инде истә калдырырга инде bir sebep bulup tора. İkincisi ул ишетү. Мәсәлән, без өйрәнә торган хәрефне яки сүзне нинди генә телдә дә булмасын, без гарәпчә өйрәнгәч, гарәп телендә генә дип сөйләшәбез. Әмма ләкин бу кагыйдәләр инде гомуми полиглотлар телне күп белүчеләр әйтә, инглиз телен өйрәнәсенме, син гарәп телен өйрәнәсенме, француз телен өйрәнәсенме һәм башка телне өйрәнгәндә шушы сәбәпләрне кулланырга кирәк инде. Хәрефләрне өйрәнгәндә яки сүзләрне инде. Нәрсә дидек? Күрү, шушы сүзләрне, хәрефләрне. Икенчесе ишетү. Бу хәреф ничек әйтелә? Яки сүз ничек укыла? Без аны ишетергә тиешбез. Шушы, мәсәлән, видео ашама яки берәр белгән кеше укытучының әйткән сүзе ашама инде. Шуңа күрә менә без башта инде күрәбез. Аннан соң инде мин сезгә аны әйтәм, сез ишетәсез. Һәм өченчесе нишләргә кирәк? Икенчесе ишетү булды. Өченчесе ул язу. Мин әйткән идем, дәфтәр кирәк дип. Чөнки менә бу хәрефләрне өйрәнгәч яки сүзләрне безгә аны язырга да кирәк. Бу тагын да ныгыта шушы хәрефне белүебезне истә калдырыр өчен. Яки анда гарәп сүзләрне инде. Үзебез белән мәсәлән әлифне алдык, без аны күрдек, әлиф шулай языла. Һәм инде без аны ишеттек, әлиф дип әйтелә икән. Һәм без аны әле дәфтәргә дә әлиф дип язып барабыз икән. Бу таяк әлиф икән. Истә калдырырга инде тагын да ярдәм итә. Һәм
Дүртенче сәбәп ул сөйләү. Кемгәдер булса, шушы өйрәнгәнне сөйләргә. Мәсәлән, мин бүген әлиф хәрефен өйрәндем, бә хәрефен өйрәндем, т хәрефен өйрәндем һәм ул шулай итеп укыла, шулай итеп языла дип берәр кешегә аңлатырга тырышабыз икән, сөйлибез икән, бу тагын да безнең истә калдырырга инде бер сәбәп булачак инде. Шуңа да менә без шушы 4 сәбәпне, 4 кагыйдәне истә калдырырга кирәк. Һәм бездә шушы юл белән барачакбыз. Башта күреп, китаптан инде мин сезгә аңлатам, сез күрәсез. Аннан соң инде мин аның әйтелешен әйтәм, сез ишетәсез. Аннан соң инде сез өйдә язырга тиеш буласыз инде шушы хәрефләрне инде. Һәм инде 4нчесе берәр балагызга, нагыгызга, иптәшегезгә инде сөйләсәгез, тагын да истә яхшырак калачак инде. Бер кемдә булмаса, кеше барсыман инде сөйләп карарга кирәк. Сез теманы аңладыгызмы, хәрефне ни дәрәҗәдә аңлавыгызны белер өчен инде. Шуңа да менә шушы юл буенча барачакбыз инде. Бу беренче кыскача гына инде керешелеш булды. Һәм хәзер без икенче дәресебездә инде хәрәкәләр турында сөйләшербез. Менә бу кагыйдәне инде язып куясызмы, күчереп куясызмы, шушы юл белән инде без барачакбыз инде. Субханакалла бихамдик, ва ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.